Сара Садыйкова җырын тыңлаганда, Нәҗибә Сафинаның 2004 елда язылган шигыре укый Венера Низамова. Җирдән килдем, җиргә киттем. Җирдән әллә ниләр көттем, булмады. Булмады дип әйтүем шул. Сөеп, сөелеп туймадым. Гел бикләдем хисләрне, эшлим диеп эшләрне. Җаным инде күккә аша, бикләнгән хисләр аша. Җансыз мин кирәк кемгә? Китәргә инде бергә. Ә син савыт, буш савыт, китәм табутка салып. Илтеп куегыз гүргә һәм күз салыгыз күккә. Күктән килдем, күктән киттем, мәңгелек фәлсәфәгезне үзгәртеп кызык иттем. Җирдән килгән җирдә калыр, үстерелмәсә канат. Җырдан килгән җырда калыр, җаны торса да канап.